Музыка барыбытыгар бирайы горный улугар кеңник тарганна. Холобра Семен Данилов атынан оскола экис кылаһын үйренәчеләре бу барайы кегинен бары бирге флейта урогар жарыктаналар. Күнне Спиридонова капсир. Семен Данилов атынан осколага алын класс үйренәчеләргә флейта кылаһарылан оғылары кәрәгә сырдыкка флейта лыттак музыкатын тыһатарга үйрәтәләр. Бу җикти тыстак музыканы түрмәяннан оннурга бәрҗгестә гыгыз искусствотын осколатын чуталара неделяга бирде келен уяллар. Музыканы грамота биха математиканы кыттатен нота агыта буллагны чтение, онна память теңе холобра оглар пьесаларын наизусть сөйләтергә холобра мен память хайдар буллагы. Быел бу барая кийинен осколага бастыкыттан 2 класска дылы опсы холбон 5 класс оглары белән жарканалар. Үйренәчеләр билеген флейттаннан улуу музыкан Чайковская Сахан Ротын композиторларын музыкатын тыһатар болулар. Булырыңы тагар стабыллар әлбән келин күрәхтәһиләргә кытык биткән өйрәүләстеләр. Музыканы һәбеләбен, җәбер жарыктанабын, онна оскола бутыгар флейттага мянюбын. Мукырдык Семен Данилов атынан орта оскола үйренәчеләргә бер түчүгә йогаса дитегар көмөлөк барайга сөпкә килләрен оглары да төрүп битере дәвердер. Бу маннаттан кенер нотаны алыс билбит, нотны грамота алыс өйрәнмәт, һәм була биле ол тетрәтин көрән аларан, биле атын инструментга ол нотатын аган атын инструментга кытта ойны хатыр. Флейталып тахтыга кийини оскутар сыннятар блаңнах, onun оскологолора бу музыка инструментынан ойнон үшүгә өтүлән сайдалара сарбага сок. Күнне Спиридонова, Игорь Тимофеев, Саха телевидениета, Горный.